Руслан, сәлем. Selam. Имен жүзін өзгертіп жіберген сәлем. Хәзірет болырға есетмелі. Ya hazret түгел. Бір үстелеп карагайдым. Мына артык кишиткән иде, шуның өчен теге кырбатайдым. Монысында түздем. Менә. Хақ іштімі? Я хәзер все нормально тигездәндем. Балалар белән еш күрешәсезме? Күршәбез. Гел шалтыратып торабыз. Кыз да шалтырата, бала да шалтырата. Менә сезне Эльмира балалар тәрбияләүгә булышмый дийме? Кемгә ышанырга? Сезгәме, аңамы? Аллаһ тәгаләгә шуларга менә шул. Кемнән кем нәрсә сөйләгәнне дигән теге роль күп уйнамый. Но мен үземнең мәлләремә ышанам менә шул. Аерылышкач, Эльмираны алыштырырлык кеше табылмадымы? Ник кирәк соң ул әйтәләр миңа. Нишләп инде? Биләнергә. Юк, үземә дә Аллаһка шөкер рәхәт. Үз җаең белән, үз киең белән йөрисең, беркем бер нәрсә, бер сүз дә әйтми, беркем контрольләми дигәндәй. Контрольдә тотмый дисез, сезне Эльмира контрольдә тотты, что ли? Төрле чаклар булды. Бер башлар төрлесен, но кадерле бүгенгесе. Менә сезне спиртлы эчемлекләр кулланады диләр. Дөресме бу? Кем эчмисең? Бу дөньяда. Нормально. Әйтегез әле бия шушындай кешене кем теге эчми, баш китеп теге әлләрен сашлап теге итеп йөрмисең бит инде. Кирәк чакта булгалы идер. Кырыйларында жон, уртада колбаса. Менің ойға бір грейп келеді. Нәрсе сол. Әйтәле, Руслан, әйтәле. Шаққатсындар. Конкурс? Әйе. Руслан, сезгә зур рәхмәт. Зур рахмәт.